деген юнәлешкә тукталып киткәндә, менә шушы санап киткән бүтән мөмкинлекләр һәрберсе безнең республикабызда, районнарда җитештерелгән һәрбер продукцияның, һәрбер төренең менә шушы без санап киткән программалар кысаларында төрле юнәлештәге инвестицияләр рәвешендә алар безнең халыкка яңа шартлар, мөмкинлекләр тудыру максатында кире әйләнеп кайта. Моның буенча инде районның үзенең программалары бар, республика югарылыгына үзебезнең теләк үтенечләрне халыктан кергән мөрәҗәгатьләр нигезендә һәм инде районның алдагы 5 еллыкка төзелгән социаль үсеш программасы кысаларында без инде республика югарылыгында федераль бюджеттан үзебезнең менә шушы проектларны тәкъдим итеп, шулар нигезендә халыкның яшәү шартларын яхшырту максатында эш алып барабыз. Булар буенча район буенча инде Энгел Нович тулырак тукталып әйтеп китер. Минем кыскача гына шулар һәм безнең инде икенче сайлау, икенче төп юнәлеш дип әйтәсем килә. Үзебезнең җирле советларга депутатлар сайлаулары. Безнең районда 200 округ бар, 200 депутат мандаты. Һәм менә шушы 200 округка безнең бүгенге көндә 321 депутатлыкка кандидат теркәлгән. Безнең инде 5 авыл җирлегендә халык саны 1000-дән артык булган җирлекләрдә, Актанышта, Әлемдә, Пучыда, Суксуда һәм менә быел өстәлде Актаныш җирлегендә 10 округ, калган җирлекләрдә безнең 7 округ исәпләнә. Һәм менә шу округларда инде безнең төп кандидатлар билгеләнгән, төп кандидатлар безнең 200 була. Тагын инде альтернатива формасында безнең инде үзе теләгән һәркем үзенең кандидатурасын тәкъдим итә алды. Моның инде үзенең процедуралары бар иде, билгеле бер вакыт кысаларында башкарылды әлеге хезмәтләр. Һәм инде безнең Актаныш авылы буенча, монда бит инде без сүз алып барабыз Актаныш авылы гражданнары буенча. Менә шушы слайдларны куйсагыз, безнең инде моңа кадәр булган депутатларга Илһам Сәймҗанов та әйтеп китер, моңа кадәр булган 10 депутат безнең эшләп килде. Депутатларга зур рәхмәтләремне мин инде һәрбер җирлектә катнашканда да әйтеп чыктым. Алдагы 5 еллыкта башкарган хезмәтләренә зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Һәм инде бик зур гына эшләр башкарылды чыннан да. Һәм инде алдагы 5 еллыкта тагын да яңарак юнәлештә һәрбер депутатның үзенең округындагы һәрбер граждан белән очрашып, аларның проблемаларын язып алып, юл картасы булдырып, менә шу алдагы 5 еллыкта матур гына әйттереп, халыкның социаль, икътисади үсешен, яшәү шартларын яхшырту буенча эш алып барсын иде дигән теләкләрне җиткерәсе килә. Безнең инде монда 1-нче округта бу 619-нчы санлы сайлау участогына карый һәм менә шунда мәдәният йортында урнашкан сайлау участогы булып тора. Монда безнең төп кандидатура булып Фәттахов Энгел Нович була, 1-нче округтан депутатлыкка кандидат буларак Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителде. Һәм инде безнең Шәйхов Нур Тимербай улы альтернатива формасында дип әйтәбез инде тәкъдим ителде, үзен күрсәтү юлы белән булып тора. Монда инде минем Энгел Новичны белмәгән кеше юк. Һәм бүгенге көндә инде районда барган бүтән эшчәнлек күреп торасыз, таләпчән, җитәкче, үзенең урынбасарларына. Мен үзем сөйләйм, үзем турыда Райхан, давай, дальше. Шуңа күрә монда инде менә күрәсез, шуңа уңайсызланып кына әйттем инде мосын, чыннан да әйтергә дә кирәкмендер. Ленин проспектындагы менә монда күрәсез 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче, 11, 12, 13 һәм 13 айыртлары керә. Монда инде безнең агитаторлар утыралар, шуңа күрә игътибар белән карасагыз иде, сез инде озак еллар эшләгән агитаторлар булып торасыз һәм тагын бер тапкыр менә күз уңыннан үткәрергә. Тынычлык проспектының аерым йортлары, Совет урамы, Мулла Нур Вахитов урамы, Җиңүнең 50 еллык урамы, 9 май урамы, Авангард һәм Якташлар урамнары керә. 2-нче округта шулай ук 619-нчы сайлау участогында әлеге 2-нче округтан
Минем кандидатура тәкъдим ителде. Шулай ук Бердәм Россия партиясы тарафыннан монда Ленин проспектының айрым йортлары, Тынычлык проспектының айрым йортлары һәм инде Төньяк урамнары кергән. Ала таба безнең 621 сайлау участогы, монда безнең 3-нче округтан техникумда урнашкан әлеге сайлау участогы. 3-нче округтан безнең бүгенге көндәге депутат шулай ук Әмирҗанов Рөстәм Мәсхәр улы, шулай ук Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителде. Ленин проспектының айрым йортлары, Лагер урамы, Бүләк Агыйдел урамнары, Тынычлык проспекты һәм Төньяк урамының 103-нче күп фатирлы йортында яшәүчеләр керә. Безнең 630-нчы сайлау участогына кергән иҗат үзәгендә урнашкан участок сайлау участогында булып тора. Хәйрнасов Ринат Фәрит улы безнең төп кандидат булып тора һәм Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителгән кандидат булып тора. Ленин проспектының айрым йортлары һәм Юбилей урамы. Һәм инде безнең Либераль демократлар партиясыннан инде тәкъдим ителгән Гусков Сергей Евгений улы альтернатива форматында монсыда инде шушы процедуралар өчен кирәк булганга тәкъдим ителгән кандидатура булып тора монсы. Шулай ук 5-нче санлы сайлау округыннан бу безнең Яшьлек үзәгендә урнашкан сайлау участогы 620 санлы безнең бүгенге көндә Актаныш авылындагы инде бүгенге көндәге депутат булып тора. Нәгыймов Дилфат Мисхат улы Татарстан Тукай урамнары, Муса Җәлил урамы, Көньяк урамнары кергән төп кандидат булып тора. Шулай ук Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителгән һәм ЛДПРдан инде либераль демократлардан Александрова Любовь Николаевна дигән кандидат теркәлгән. Шулай ук менә Рөстәм Мәсхәр та инде Ринат Фәрит улын әйттем бит мин алдан. Рөстәм Мәсхәр, Ринат Фәрит улы, Дилфат Мисхат улы, сез инде әлеге кандидатларны беләсез. Район буенча аларның куйган хезмәтләре бәяләп бетергесез, аларның хезмәтләре инде күренеп тора. Шуңа күрә мин айрым тукталып тормыйм. Алга таба безнең 6-нчы санлы бер мандатлы сайлау округыннан техникум базасында урнашкан 621 сайлау участогында безнең Сарыкҗанов Данияр Рәүхәт улы, шулай ук Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителгән. Монда безнең җиңүнең 30 еллыгы урамы, Гагарин, Пионер, Комсомол урамнары, Мөхтәр Мутин урамы, Подстанция урамы, Баян Дәүләтов, Бәхетле, Дуслык, Энтузиастлар урамнары һәм инде Игенче урамы кергән булып тора. Алга таба 7-нче санлы округтан безнең Яшьлек мәдәни үзәгендә урнашкан 620 сайлау участогында безнең шулай ук быел тәкъдим ителгән депутатлыкка кандидат булып тора. Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителгән балалар иҗат үзәге директоры Хуҗин Илнур Таһир улы. Бу инде безнең Хади Такташ урамы, 1 май, Мирсәет Ардуанов, Киров, Хәсән Туфан урамнары, Хәсән Заманов, Салих Сайдашев, Әлфия Абзалова, Нурбаян, 8 март урамнары, Яшьләр урамнары, Көнбатыш урамы һәм Шамил Усманов урамнары керә. Алга таба безнең 8-нче санлы округтан ветераннар йортында урнашкан 622 санлы сайлау участогында булачак. Бу монда инде безнең Актаныш юллары җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Гаязов Радик Әфтах улы, шулай ук Бердәм Россия партиясыннан тәкъдим ителде һәм инде бу Радик Әфтахның кандидатурасы быел 1-нче тапкыр тәкъдим ителә. Альтернатива рәвешендә безнең Саетгалиев Мурат Әбелгали улы шулай ук үзен күрсәтү юлы белән тәкъдим ителде. Һәм монда инде безнең Үзәк урамы, Индустриальная, колхоз, комбинат, Сержанский урамнары, ветеринарная, Толасты, мәктәп һәм дорожная юл урамнары да яшәүче гражданнар керә. Алга таба безнең 9-нчы округта, бу безнең гимназиядә урнашкан 2831 сайлау участогы. Монда безнең бүгенге көндәге депутат
Имамов Зөфәр Әсхатулы ЭТК җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры булып тора. Шулай Бердәм Россия партиясе тарафыннан тәкъдим ителде. Монда безнең Бакый Урманчы, Риза Ишмурат, энергетиклар, химиклар, имәнлек, шотлык, Сөембикә, мелиораторлар, аэропорт, Яңа урам, Шишмә урамы, Гамил Авзал, Хөснияр, ветераннар, җиңүнең 65 еллыгы, Әсгать Сәфәргалин, Көнчыгыш, Васыл Маликов, Туфан Миннуллин, Зөлфәт Басыров, Сергей Фадеев урамнары буенда 57-нче бистәгә караган урамнар булып тора. Алдагы 5 еллыкта да шушы округтан инде депутатлыкка сайланган иде. Һәм безнең инде 10-нчы округтан Иман спорт сарайына теркәлгән 623-нче сайлау участогында Октан сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат директоры Гарипова Рузилә Илдар кызы, шулай ук инде Рузилә Илдарны беләсез. Һәм инде альтернатива буларак безнең Октаныш муниципаль район үзәкләштерелгән бухгалтериясенең директоры Шәйхразиева Регина Ринат кызы үзен тәкъдим итү юлы белән альтернатива рәвешендә теркәлгән кандидат булып тора. Безнең инде Зәйнетдинов урамы, Тау-Өсте урамы, Бакча урамы, Хезмәт, Урман урамы, механизаторлар, төзүчеләр, Теплица урамнары, Тепличная урамы дигән, татарчасы Теплица урамы дип аңладым инде һәм шулай итеп, тәрҗемә итеп тәкъдим иттек. Менә шушы 10 кандидат безнең теркәлгән һәм безнең бүгеннән башлап менә шушы депутатлыкка кандидатлар теркәлгән округларда халык белән очрашулар була. Бүген безнең 3-4 округта булачак очрашулар. Иртәгә һәм берсе көнгә без инде унысында менә шушы Октаныш буенча һәрбер округта халык белән очрашуларны оештырып чыгабыз. Һәм инде һәрбер авыл җирлегендә дә, округларда шушы алдагы сайлауларга депутатлыкка кандидатлар белән халыкны таныштыру һәм инде халыкның наказларын кабул итү процессы бара. Минем инде сүземне йомгаклап, менә шушы 11-нче, 12-нче, 13-нче сентябрь көннәрендә һәрбер гражданга барып җитеп, менә шушы сайлауларда катнашуларын тәэмин итсәк иде. Барыгызны да сәламәт булып көтеп калабыз. Һәм инде өстәмә информация итеп әйтеп китәсем килә. Алдагы тавыш бирүдә кебек инде һәрбер гражданга маска, перчатка, ручка тәкъдим ителәчәк. Өйгә сайлатырга барган чиракта да антисептиклар белән һәм инде сайлау участокларында антисептик белән эшкәртелгән ковриклар ишек төбендә торачак. Антисептик белән һәрбер гражданның инде кулын эшкәртеп, бөтен саклык чаралары үтәләчәк.